Хәерле кич исәнмесез. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі узып баручы атна вакыйгалары белән сезне атна информацион программасында таныштырырбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта Саба районы татарча диктант акциясына кушылды. Ул 47 төбәктә, 22 илдә шул исәптән безнең районда да язылды. Камаллылар Саба районында Шәмәрдән лицейында булган очрашу моңсу көзгә ям истәде. Шит җирләрдә яшәсә дә туган ягы кирәк кешегә. Искемишәндә авылдашлар корбан ашына җыелды. Республикада армияга көзге чакырылыш дәвам итә. Саба районында да Лачын кебек 33 егет бу чакырылышта солдат шинелен киячәк. Шушы көннәрдә аларны тантаналы шартларда озату кичәсе булды. Егет кешенең гражданлык бурычы туган җирен, илен, якыннарын саклау. Бу изге эшне һәр буын ир-егете тугрылык белән үти. Бүгенге көндә 90ннан артык райондашыбыз армия сафларында хезмәт итә. Быелгы көзге чакырылышта исә Саба районыннан 33 егет армиягә китәчәк. Армия сафларына алыначак егетләрне тантанада башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде. Ил егетнең ул бурычы беренчедән үзебезнең илебезне саклау, ватанны саклау. Мин әйтергә тагын икенче бурыч та бар, үзенең гаиләсен саклау. Мен без егетләребезне армия сафларына озатабыз. Үзләренең шушы беренче бурычларын үтәргә. Инде сез шушы беренче адымнарны ясыйсыз үзегезнең ватанны саклау буенча. Мин дә теләгән сезгә шушы исән саулыктан кайтып, үзегезнең гаиләләрегезне булдырып, инде икенче бурычка керешергә, үзегезнең гаиләләрегезне сакларга. Районда яшь буынга патриотик тәрбия бирүнең киң кулач белән алып барылуы егетләрне хәрби хезмәткә алдан ук әзерләүдә роле гаять зур. Районның хәрби комиссары Фәнис Закиров армиягә китүчеләрнең нык булуларына һәм сынатмауларына ышаныч белдерде. Хочется пожелать именно нашим будущим защитникам, во-первых, здоровья. Главное, чтобы они слушались всех наших командиров, выполняли требования командиров и начальников. Чтобы они все вернулись домой живыми и здоровыми. Но, соответственно, чтобы они писали письма своим родителям. Периодически звонили родителям, чтобы ваши родители беспокоились. Еще раз всем здоровья, счастья и всех с праздником. Саба егете Азат Галәветдинов армиягә бару һәр егет өчен кирәк ди, үзенең теләге десант булу. 11 классны бетерүгә армия сафларына китәргә уйладым. Сабадан без 33 егет китәбез. Алла би сайсын согына хезмәт катырга иде. Гомумән алганда менә армиягә барып кайту синең өчен нәрсә ул? Минем өчен бурыч ул. Үзебезнең әти-әниләребезне, ватаныбызны сакларга һәр егетнең бурычы дип саныйм мин. Менә армия турында төрле сүзләр йөри. Бу сине уйга калдырамы? Юк. Борчылмаска, курыкмаска кирәк, үзеңә ышанырга кирәк. Электән әзерләндем. Барып кайтырга дип. Әти-әниләреңә нәрсә әйтәсең? Әти-әниләргә түземлек, борчылмасыннар, барсы да әйбәт булыр. Миңсур Сайфуллин Юлбат авылыннан армия турында кичкенәдән әтисеннән тыңлап барасы килеп үскән. Һәм кичкенә вакыттан әтинең сөйләүләре буенча армиядә кызык, армиядә акча түлиләр, акча эшләп була дип, шуннан кызыгып калып, армиягә барырга булдым менә, үземнең теләк белән. Менә быел укып бетердем, быел китәм Алла бирсә. Мәктәпне бетердеңме? Мәктәпне бетердем, колледжны бетердем. Аграрный көллиятне. Сиңа әтиң нинди киңәшләр бирә тагын? Әти ни булды инде? Катырактыр, бирешмәди. Әйбенне катырак торсаң бер кеше дә тимәс ди. Әти-әниләргә саулык, сәламәтлек. Семьялары бергә таралмыйча, мин кайтканчы бөтен нәрсә әйбәт булып, служить итеп кайтырга торам. Марат Ишниязов һәм Фәнис Закиров егетләргә традиция буенча район башлыгы исеменнән котлау открыткалары һәм матди бүләк тапшырды. Тиздән солдат шинели киячәк егетләр дә район җитәкчеләре, әти-әниләре кунак буларак чакырылган ветераннар каршында изге бурычларын үтәп, туган җирләренә исән-сау кайтырга, йөзгә кызыллык китермичә хезмәт итәргә сүз бирделәр. Үзләренең хәер-фатихаларын әниләре өлкән буын ветераннарда ирештерде. Ә инде тантанадан соң чарада катнашучылар тыл хезмәтчәннәре һәйкәленә чәчәкләр салдылар. 20 октябрь көнне Кауи Байкиев исемендәге Икшерма кадет интернат мәктәбенә яңа укырга кергән 28 укучы кадет танты присяга кабул итте. Аларны котларга район җитәкчелеге, әти-әниләре, туганнары килгән иде. Теманың алдагы сюжет дәвам итә. Вступая в ряды российских кадетов перед лицом своих товарищей и граждан нашей великой страны,
Кадет интернат мәктәбендә 5-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр 197 бала укый. Соба районыннан 10, читтән 107 кадет бар. Башка районнан килүчеләрнең иң күбен балтаччылар тәшкил итә. Барлыгы 18-дән артык укучы. Тантанада Соба муниципаль районы башлыгы Раис Миннаханов, Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров, Татарстан Республикасының хәрби диңгез флоты оешмасы вәкилләре, җирлектәге җитәкчеләр, ата-аналар катнашты. Dünya tırışçıları tıra bizim halkımızdan, hem indi kileşek boğundan, kileşek boğunda bugün şu kadetler kabul etti prисяганы. Sizni bütünüzden tebrikleyim, прощай сelamatlik. Еще раз поздравлять с этим праздником. Хочется пожелать хороших оценок, здоровья и удачи. Еще раз праздник. Хәрби тәрбия, мөстәкыйль тормыш, туган йортны, әти-әнине атнага бер тапкыр гына күрү егет-кызларны чын мәгънәсендә чыныктыра, катлаулы тормыш юлына әзерли. Монда килеп укый башлаган бала хәтта үзенчәлекле холыклары да бер ел эчендә күзгә күренеп үзгәрә. Яңа сәләте ачылып кына калмый, алар аны чынга да ашыра. Товарищ старший лейтенант, кадет Яньков, улучшение настроения прибыл. Из Киевской области, Вятско-Полянского Һәр җитәкче кадетларга үз теләген җиткереп уңышлар теләде. Ата-аналар да үз чиратында рәхмәт сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Присяга кабул итү җитди вакыйга. Иң мөһиме, бу антка тугры калырга кирәк. Дөньяның төрле илендә яшәүче татарлар татарча диктант акциясында катнашты. Ул 2016 елдан бирле үткәрелә. Һәм быел татарча диктант 47 төбәктә, 22 илдә язылды. Соба районында бу акцияга бердәм кушылды. Район үзәгендә диктантны язарга Җәмигъ мәчетенә, китапханәгә, гимназиягә һәм сәләтле балалар мәктәбенә килделәр. Соңгысында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Райла Галявина хәбәренә күз салыйк. Собаның сәләтле балалар мәктәбендә укучыларның әти-әниләре, әби-бабайлары дөнья күләм белем бирү татарча диктант акциясына бердәм килеп кушылды. Коллектив бу чарага ныклап әзерләнгән. Иң элек катнашучылар хозурына халкыбызның милли байлыкларын туплаган күргәзмәләр тәкъдим ителде. Әлеге диктантның максаты татар телен дә сөйләшүчеләрнең даирәсен арттыру, грамматик, орфографик хаталарны киметү һәм туган телебезне саклыйк, яклыйк. Бу безнең изге бурычыбыз, киләчәгебез безнең кулларда. Халкыбызның бөек җырчысы Илһам Шакировка кушылып, туган тел җырын башкару бүгенге чараның матур башлангычы булды. Аннары барысы да бердәм рәвештә парта артларына утырды. Диктант өчен Татарстанда Роберт Миннуллинның «Мин кулыма китап алам» әсәреннән өзек сайлап алынган иде. Аны өлкәннәр аудиториясендә мин, Соба дулкыннары телерадиокомпаниясе журналисты Райла Галявина, укучыларга район балалар иҗат йорты директоры Венера Хабибрахманова укып яздырдык. Укучыларга яздыру бер төрле, инде менә өлкән кешеләргә яздыру, аларның әти-әниләренә яздыру икенче төрле хисләр уята. Шуңа күрә әзрәк кенә дулкынланам да. Диктант язучылар да бүген нык дулкынланалар. Мәктәп белән аралары ерагайса да, анда алып чыккан белем гомер буе озата бара аларны. Һәм менә шуны окларга иде ди Рауил Гасимов. Районның башкарма комитеты җитәкчесе постыннан лаеклы ялга киткән өлкәнебез грамоталыкта сер бирергә җыенмый. Диктантны да алгы рәттә бик тырышып язды. Татар телендә бит кагыйдәләр кысасына сыймаган сүзләр күп. Әйтик, сәламәтлек, сәлам, кәгазь, мәхәббәт белән мәхәббәт, менә шундый сүзләрдә, аннан соң инде знаки препинания татарча ничек була торгандыр. Таныш билгеләре, аларны кую урыннары ничек була микән дип барыбер да шул мәктәптәге шикелле контрольный диктант язарга әзерләнгән шикелле эчтән ниндидер дулкынлану бар. Но алайда эшлегә үкшеп калмабыз дигән өмет бар, иншалла. Акцияның максаты татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфография һәм грамматик хаталарны тикшерү. Парта артында диктант язучыларның барысының да теләге үзләренең татар телен белү дәрәҗәләрен тагын бер кат барлау иде. Эльвира Галимуллина Казан кызы. Шәһәр мәктәбендә укыган ханымны балалары бүгенге диктантка зур ышаныч белән озатып кала.
сөйләм телен күбрәк укырга кирәк диктантны языр өчен, менә хәзер шундый выводка килдем, күбрәк укырга кирәк. Чөнки һәрбер баланың төрле памяте була бит. У кого-то визуальная память була, у кого-то письменная память. Шуңа күрә менә сүзнең язылышын язырга да кирәк. Ягъни ничек язганын китаптан да күрергә кирәк. Шуңа күрә күп укырга кирәк дип уйлыйм мин. Мәгъдәнур Гатауллин диктант язучылар сафында иң өлкәне булды. Аңа 78 яшь. Ул 5-нче сыйныфта укучы оныгы Илданны яклап килгән. Мәктәп бусагасын атлап кергәч, үземнең укыган чакларым искә төште ди. Татар телен яратып укыдым, әйбәт укыдым, начар укыдым димим. Ну, өтерләрендә ялгышлык буладыр, шулардан шикләнәм бераз. Шәт иншалла, җырып чыгарбыз Аллаһ бирсә. Әлбәттә, акциядә катнашучыларның һәммәсе дә диктантны язып чыкты. Хәзер күңелләрендә нинди билгелек булды икән эшем дигән шик кенә яши. Һәм билгеләрне оештыручылар тикшергәннән соң куячак. Нәтиҗәләр 30 көннән дә соңламый сайтка куела дигән мәгълүмат бар. Катнашучылар аны үз кодлары белән кирип карый алачак. Шушы көннәрдә Шәмәрдән лицейында республикабызның данлыклы Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актерлары белән иҗади очрашу булды. Чарага татар теле һәм әдәбияты, музыка укытучылары, шулай ук сәнгатькә гашыйк укучылар чакырылган иде. Борынгы заманда ук барлыкка килгән театр сәнгате үзенең матур тамашалары, актерларның осталыгы белән һәр чорда үзенә җәлеп иткән. Театр сәхнәсендә нәфис сүзгә дә, җыр биюгә дә урын бар. Бик талантлылар гына актер була алса, актер үзе һәр һөнәр иясен сәхнәдә уйнап күрсәтә ала. Шәмәдән лицейның музыка фән укытучысы Дилбәр Гайнуллина очрашу укучылар өчен дә кызыклы булсын дигән максат белән оештырыла. Районда талантлы балалар күп, алар өчен һөнәр сайлауга да бер этәргеч булыр әлеге очрашу ди. Балаларына инде шушы улуг артистлар белән, шушы Камал театрында эшләүчеләр белән очраштырасы килде. Шул исәптән инде без тәкъдим иттек, Камал театрына мөрәҗәгать иттек һәм инде Камал театрыннан инде без сезгә киләбез дигән җылы хәбәр килгәч, сөенеп инде шушы чарага әзерләнә башладык. Сәхнәдә күренекле актерлар белән бергә укучылар үзләре дә сынатмыйча чыгыш ясады. Кече яшьтән үк сәхнәне яраткан, күренекле артистлар иҗатына гашыйк укучы бала күңелендә начарлык була алмый. Күбесе нәкъ менә аларның сәхнә сталыгын күреп, үзе дә җыр, бию белән шөгыльләнә башлый. Мин бик театрларга йөрергә яратам. Мин анда биегәннәрне карыйм, мәзәкләр куярганнарны карыйм, җырлаганнарны карыйм. Миңа биюе бик ошады. Галиәскәр Камал исемендәге академия театрының репертуары бик бай. Спектакльләрне өлкәннәр дә, балалар да рәхәтләнеп карый ала. Җыр биюсез спектакль юк дисәк тә була. Артистлар үзләре дә аралашырга яраталар. Димәк, аларның тамашачыга әйтер сүзләре бар дигән сүз. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан сәхнәдә һәр авазның, һәр сүзнең тәмен белеп сөйләү белән үзенә гашыйк итте. Шундый данлыклы театрда эшләү зур дәрәҗә. Тамашачыга һәрчак әйтәсе сүзебез, җиткерәсе фикеребез бар. Ә балалар белән очрашуга без аеруча шат диде. Без театр елы булгач ул бигрәк тә күп безнең очрашуларыбыз һәм гади елларда да без һәр вакыт Казанда булсын, кая гастрольгә барабыз, анда булсын, менә Мәскәүдә ел башында, шулай ук мәктәпләрдә без очрашуда булдык. Ул безнең көндәлек тормыш белән бер дәрәҗәдә диярлек мөһим әйбер. Балаларга әйтер сүзләр күп, алар бик кызыксынучан һәм гомумән артист халкына, сәхнәдәге кешеләргә ул бик мөһим һәр вакыт тамашачы белән яшь булмы, улракмы элемтәдә булу. Алар ниләр уйлыйлар, аларның сораулары нинди? Шуңа күрә без аларның тормышын, дөньяны аңлавын сизәбез, ни дәрәҗәдә алар милли җанлы. Татарстанның халык артисты Илдар Хайруллин уйнаган Мырау Батыр белән берничә буын тәрбияләнеп үсте. Онытылмас образлар тудырган артист театрның киләчәге тамашачыга да бәйле булуын ассызыклый. Без театрга йөрүчек тамашачыны кече яшьтән үк тәрбияләргә тиешбез ди ул. Ул үзе очрашуда катнашучыларга режиссерлык осталыгы буенча мастер-класс күрсәтте. Без бөтенебездә үскәндә чоры башка иде, заманы башка иде. Китап укыдык, китап белән тәрбияләнәдек. Шуңа шул тәрбияләү нигезендә без театрга уйлана башлыйдык, ял итәдек. Менә шунсын унытмаслар, хәзер башка чор, хәзер интернет аша укып була, үзеңне бер вакытта да үзеңне агым суга салырга ярамый.
Музыкантлар Фуат Әбүбәкиров, Әхмәт Кәримов очрашуны аеруча жанландырып җибәрделәр. Скрипка, баянда уйнап осталыкларын күрсәттеләр. Яшь актерлар Артур Шәйдуллин, Алмас Әбирҗановларның да очрашуда катнашучыларга әйтер сүзләре бар иде. Булган тәҗрибәңне балаларга тапшырырга, аларга ниндидер яңа юл күрсәтергә омтыласың инде. Минемчә, алар тиңдәш килә. Шуңа күрә минем өчен, шәхсән минем өчен авыр түгел. Музыка укытучысы ул иң авыр һөнәр дип әйтәм. Чөнки әйтәм, башта үзеңә өйрәнергә кирәк музыка коралында уйнарга. Мәсәлән, скрипкада уйнар өчен 16 ел укыйлар. 7 ел мәктәп, 4 ел училище, 6 ел, 5 ел консерватория, әле кирәк булса аспирантураны да бетерәләр. Шуңа күрә аларга исәнлек саулык музыка укытучыларына һәм бик талантлы укучылар булсын. Соңрак мастер-класслар үткәрелде. Очрашуда катнашучылар күренекле актерлардан театр тарихы, режиссерлык осталыгы, музыка, бию осталыгы буенча дәресләр алдылар. Татар эстрадасында җырчы композитор Айдар Тимербаевның үз исеме, үз урыны бар. Без якташлары аның белән горурланабыз. Айдар Тимербаев җырларын башкаручылар арасында үткәрелгән конкурс башка бәйгеләрдән аерылып торды. Бу хакта тулырак Гөлшат Галиякбарова әзерләгән материалда. Җырчы композитор Айдар Тимербаевның җырларын бүгенге көннең иң популяр җырчылары да яратып башкара. Үзешчәннәр дә иң беренче чиратта аның җырларына мөрәҗәгать итә. Айдар Тимербаев җырларын башкаручылар арасында үткәрелгән бәйгедә иң шәп, иң матур җырлар бәйрәме булды. Бәйгене карарга килгән тамашачылар да Айдарга, аның иҗатына карата булган ысыклану, горурлану хисләрен җиткерделәр. Аның җырлары киң диапазонлы, шундый сөйүнечле дә, шатлыклы да, бүтән уй хисләрне актарып чыгара торган. Менә бүтән тәннәр шымыртап тыңлый торган җырлар да бар аның хәттәки. Бик яратып тыңлыйбыз барлык җырларында. Әле менә күптән түгел үзенең җырларыннан төзелгән концертны караган идек. Үзе башкаручылары белән караган идек бит инде. Менә хәзер монда карарга төштем. Бик яратам, бер концертыннан да калганым юк. Айдар Тимербаев җырларын башкаручылар конкурсына килгәндә катнашучыларның бик яхшы әзерлек белән килгәннәрен әйтеп үтәргә кирәк. Иң яшь катнашучы Байлар сабасыннан Азалия Нуруллина булды. Ул бәхетле бала җырын башкарды. Әбүзәр Сыңгатов, Хәлил Габдрәфиқов үзләренең шын сәнгать кешеләре икәнен дәлилләделәр. Уен коралларында үзләре уйнап җыр башкардылар. Катнашучыларга карагач, Айдар Тимербаевның җырларын яшьләр бигрәк яратып башкара икән дип нәтиҗә ясарга була. Мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр белән бер рәттән төрле тармакларда хезмәт куючылар да бәйгедә катнашты. Арча, Балташ, Теләче районнарында яшәүче җыр сөючеләр дә килгән иде. Безгә Айдар абый Тимербаевның үзебезгә бик ошаган бик җырыбыз бар. Без аны бик күп эзләдек һәм тырыштык. Ризат Рамзановлар җырлый торган җыр, икебезгә 2 минут дигән җыр. Аның иштәлеге бик мәгънәле. Ул инде мәхәббәт турында даган, сөю турында даган. Шуңа күрә без ул җырны алырга булдык. Мин инде беренче сыйныфтан институттан ук җырлыйм дип әйтсәм була. Минем бәләкинән талантым бар. Үз юлымны инде шул җыр белән дәвам итмәкче булам инде. Шулай иттереп, киләчәгемне 8нче класста булгач инде җырга керәсе булгач, мин җыр кружогына йөрергә булдым. Айдар Тимербаевның җырларын без тыңлыйбыз бит инде. Яратабыз, матур, үзебезнең район кешесе бит инде. Безнең районнан бик андый композиторлар юк бит инде. Менә ул килеп чыкты. Аңа бик зур рәхмәт инде. Ул төрле темаларга яза инде. Аның күңелле җырлары да бар, сагышлы җырлары да бар. Минем күңелемә якын инде аның җырлары. Шуңа күрә менә килдем әле бүген. Кеше санап булса да. Жюридә исә тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчылар Рифат Зарипов, Вадим Закаров һәм Айдар Тимербаев үзе булды. Без аның белән якын дуслар, хәзер 5-6 ел без аның иҗатта бергә эшлибез, гаилә дуслары. Эшләвеңнән торадыр инде. Һәрбер кешедә җыллыкны сезгә беләләр. Эшләгәннән җырлары матур. Мин генә түгел, аны бик күп артистлар аның инде хәзерге вакытта татар эстрадасында 95% аның җырларын башкаралар артистлар. Айдар Тимербаев иҗатын яратучылар бик күп. Аларның өметләрен аклар өчен ул үзе дә гел эзләнүдә. Аның иҗатының еллар узган сайын ыстара, халыкка якыная баруын тамашачы үзе дә сизә. Бу ниндидер бер кызыксыну белән килдем. Әлбәттә монда ишараның булганы юк иде. Ничектер үземә дә ниндидер бер иҗатка бер нур өстәр дигән шикелле менә шундый үземдә дә бераз дулкынлану хисләре бар. Әле монда ишараның булганы юк иде. Бәйге матур җыр кебек бер сулышта узып та китте. Соңыннан төрле номинациялар буенча бүләкләүләр булды.
Авылны яшәтәсе килә, күңелдә аның киләчәге булсын дигән теләк бар. Үз саласына булышып яшәүчеләр исә айрым хөрмәткә лаек. Шундый райондашларыбызның берсе Искемишән авылыннан Габдулла Галямов. Биектау районында яшәсә дә, авылын, андагы иман йортын игътибарсыз калдырмый. Габдулла мәчете 20 елдан артык Искемишән авылын нурга күмеп, халыкны иманга дәшеп тора. Аны төзетүдә үзеннән зур өлеш керткән шушы авыл тумасы эшмәкәр Габдулла Галямов бүген дә биредә авылдашларны бергә очраштырды. Әтинең киңәшен тотып башланган эш булды инде бу. Искемишән авылында менә шушы мәчет салдыру. Ул елларны бик авыр еллар инде. Шуңа карамастан бу мәчетне бөтен авыл халкы бергәләп эшләделәр, бергәләп салдылар. Материалларын ташырганда машинасын, техникасын бирү ягыннан бик каты булышты безнең Шәрипов Фәрит дигән ул вакыттагы колхоз рәисе. Монда мәчетне без 98 елның 8 сентябрендә ялгышмасам сафка бастырдык. Бик матур итеп ачтык аны. Һәр җомга сайын намазга унлап ир-егет 2 гаеткә 80ләп кеше җыела. Авылның иманлы халкы, бигрәк тә яшьләр, мәчетне төзекләндереп тәртиптә тотып яши. Менә шушы мәчетне бүгенге көндә тотар өчен бик актив авыл яшьләре бар монда. Мәчеттә элек имам булып торган Габдулхалик абый малайлары Алмаз, Әнәс менә шушы мәчетне менә шушындай матур итеп тотар өчен бик зур хезмәт койдылар. Мәчетнең тышы да, эчке ягы да халык көче белән ремонтланган. Өр-яңа мич тә үзеннән җылы бөркеп утыра. Авылның өлкән буын кешеләре үзеннән өлеш керткән һәр кемгә савап язылсын дип тели. Иман йортының 20 еллыгы уңайнан уздырылучы Корбан ашына да Искемишәнлеләр бердәм әзерләнгән. Бу мәчетне эшләгәндә мин монда катнашырга туры килде. Мин старшырак итеп куйдылар инде. Шул әйтеп, бик каты булышты безгә Габдулла менә. Үзебезнең авыл җегете, ул хәзер бездә түгел, безнең авылда түгел. Яңа Мишән авылныкы инде, элекке председатель Фәрит Шәрипович бик каты ярдәм итте. Мәчеттә бер генә проблема бар. Ул да булса имам хатипның булмавы. Җирлек башлыгы Айзат Гараев бу мәсьәләне шушы көннәрдә бергәләп хәл итик дип мөрәҗәгать итте. Имам хатип мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Менә Габдулла битнең авыр мәсьәлә шушы бүген көндә. Хәзер имам хатип булмагач, мәчетне регистрация ясап булмый. Шу кемдә булса исемен ясарга кирәк бит. Менә шушы мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Монда инде нокта куярга кирәк дип әйтәргә кирәк. Имам хатипсыз булмый. Мин менә бер шәкше белән сөйләшмәм, юк, әле миннән булмый, мин яшерәк әле, миннән булмасын инде ул дигән кешеләр күп. Булмый дип әйтеп булмый. Булмаганы булдырга кирәктер дип әскиләй мине. Менә сезнең үзегезнең бер тәкъдимегез бардыр, бер шуны шайлап куярган. Авылның абыстайы Гөлнәзира апа 19 ел элек Казан шәһәреннән күчеп кайткан. Балаларга дини гыйлем бирүдә ул бүгенге көндә дә үзеннән зур өлеш кертә. Габдулланың әтисе Габдурахман айымын да безгә. Сеңлемдә мин сиңа бик гозур белән миндә мәдәди мәчет салынган монда ди, зинһар ди, шушы анда ди балалар укытмасын икән син диде. Хәзер шуннан соң зинһар шул сүзне аяк астыма салма дип мин укыта башладым. Аннары Габдулхалик тәйсәни муллабыз. Без монда корбаннар чалып, ашлар үткәреп, шушы кадәрле балаларыбыз бик бәләкәйләр ялар. Шуннан соң мин укыта бу балаларның берсе Алмаз. Кичкенәдән 7-8 яшьләрдән бирле шушында мәчеткә йөрибез. Безнең укытучыбыз Назира апа булды инде. Ул безне кичкенәдән өйрәтте барсына да намазлар укырга. Аннары тора-бара безнең имамыбыз вафат булганнан соң үзебезнең өскә калды дигәндәй. Үзебез менә Рүзәл белән бергә гаетләрне алып барадыр идек. Хәзерге көнгә кадәр Улай имам булмау сәбәпле инде үзебез авыл халкы белән шулай җыелып, беребез булмаганда беребез бер-беребезгә булышып, шулай иттереп, Аллаһка шөкер дип әйтәм, гаетләрне бергә укып барабыз. Корбан ашында вәгазьне Коръән аятларын кунакка кайткан Мәснәви абый укыды. Бераз киңәшләшкәннән соң халык имам хатип вазифасына мәчеткә йөрүче Әлифҗан абыйны билгеләргә кирәк дигән фикрен җиткерде. Иң мөһиме бу авылда дингә яшьләрнең дә тартылуы. Димәк, иман яши. Мәчет манарасыннан да ягымлы азан тавышы яңгырап торыр.
Районыбызда Шәмәрдәннең яшьлек спорт һәм яшьләр оешмасы каршында яшь журналистлар мәктәбе эшләп килә. Мондый түгәрәкләр районыбызның берничә мәктәбендә дә оешты. Бу түгәрәкләрдә балалар кече яшьтән иҗат итәргә өйрәнә, журналистиканың нечкәлекләренә төшенә һәм шушы һөнәр ияләре белән очрашып, якыннан таныша. Агымдагы айда Шамил Зинуров исемендәге Сатыш урта мәктәбендә башланып киткән мондый очрашу бу атнада Шикше мәктәбендә дәвам итте. Ия журналистлар бу очрашуны түземсезләнеп киткән. Барысы да иҗатка гашыйк, кызыксынучан һәм үзенчәлекле фикер йөртүе белән аерылып тора. Укучылар алдында Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбаракова һәм яшьләр оешмасының өстәмә белем бирү педагогы, бу проектның инициаторы Алиса Гомарова чыгыш ясады. Укучылар журналистлар әйткән һәр сүзне, бу өлкә хакында биргән мәгълүматны тыңлап кына калмыйча, үзе өчен билгеле бер нәтиҗәдә ясап утырды. Миңа журналистлар бик ошады һәм мин бүгенге көннән бик үземә зур нәтиҗә ясадым. Мин үскәч үзем журналист булырмын. Әле уртанчы сыйныфларда белем алуларына да карамастан, укучылар кайсы һөнәр иясе булырга теләвен яхшы белә. Араларында артист, укытучы, программист булырга хыялланучылар да бар. Бу очрашу дигәч миңа бик кызыксындым. Зөлфия Фатымга тизенә килеп ясалдым. Мин шушы журналистларга карап, үзем дә журналист ягына зәрәк китермен дип уйлыйм. Бу әле беренче тапкыр очрашып танышу гына. Журналистика һөнәре хакында сөйләшүләр, Шикше авылы тарихы, аның кешеләре язмышында телгә алу, укучылар белән сорау-җавап форматында узган чара алдагы очрашуга матур нигез салды. Яшь журналистлар сорау буенча киләчәктә мастер-класс, практик өлеш, викторина, конкурсларда булачак. Халыкча әйткәндә, бу якшәмбедә шоферлар көне билгеләп үтелә. Ягъни сайлаган һөнәрләре автотранспорт йөртү белән бәйле хезмәт кешеләре бәйрәме. Безнең районда автотранспорт күп тупланган оешмалар шактый, аларның иң күбесе җаваплылыгы шикләнгән яшен җәмгыятендә дисәк, һич тә ялгыш булмас. Бәйрәмнәре якынашкан көннәрдә алар белән Диләрә Җаббарова очрашып кайтты. Районыбыз тормышы өчен автомобиль транспорты мөһим роль уйный. Күп яктан икътисадның барлык тармакларының һәм социаль өлкәнең өзлексез һәм ышанычлы эшен билгели. Хәзерге көндә яшендә безнең 81 кеше эшли, аның 123 техникасы бар, шуның 24 автобус, школьный булып бара, 4-се иномарочный автобуслар. Шулай ук бездә Рамазан дигән оешма бар, тоже шул транспорт белән шөгыльләнә. Анда 39 кеше эшли, 17 техникасы бар. Аның инде 8 техникасы спецтехника булып бара, 3 техника 22 КАМАЗлар, 3 Хундайлар һәм эвакуаторы. Шулай ук снегоуплотнитель бар. Безнең оешма транспорт Рамазан ягы безнең транспорт услугасы күрсәтә, ә яшен ягы инде ул безнең перевозка пассажиров по всему району дип бара инде. Район буенча бөтен балаларны, мәктәпләрне бассейнга, кружокларга, мәктәпләргә йөртәбез. Шулай ук Рамазан ягы тоже шулай ук перевозка пассажиров белән шөгыльләнә. Безнең машиналар ГЛОНАСС системасына тоташтырылган. Автобусларда спидометр күрсәткечләрен теркәп баручы тахограф та бар. Шулай булгач, маршрутлардан тайпылу мөмкин түгел, ди директор урынбасары. Биредә коллектив бердәм, тотырлыклы. Диспетчер хезмәтен башкаручы Әнисә Ганиева, мәсәлән, 28 еллык эш стажының 12-сен шушы оешмада эшли. Эшләре бик җайлы инде. Иптек киләбез. Иртәнге 6-га киләбез инде без. 5-нче яртыда хәл эшлибез. Без инде заявкалар кабул итәбез бөтен җирләрдән. Авыл советлар, исполкомнар, спортлар, мәктәпләр белән эшлибез. Шуйны эшләмәсә, шунысы 28 ел эшләмәсен. Рәхәт, Аллаһка шөкер. Бәйрәм белән котлап китәсез. Шоферларыбызны бәйрәм белән котлыйбыз инде, шоферлар көне белән. Бездә инде монда эш бик күп, шоферларыбызга эш бик күп. Иртүк чыгып китәләр, берсенә кайталар, икенчесенә китәләр. Аларны инде исән-сау юлларда исән-сау йөрсеннәр. Аларга инде иртә белән килеп калабыз, узатып. Исән-сау булсыннар. Һәр вакытта да юлда бик еракларга йөриләр инде. Шул аларга семьяларында саулык, сәламәтлек, исән-сау эшләсеннәр. Бергә шулай матур итеп эшләргә ясасын. Юлдагы хәвефсезлек, иминлек руль артына утырган шоферлар кулында. Имин сәфәрне тәэмин итү өчен машинаның төзек булуы шарт. Шушы
яшенге менеп машиналар ремонтлыйбыз, майлар алыштырабыз. Һәр вакытта да бик безгә булышалар. Тиз рәвештә, тиз хуҗаларга тиз кирәк машина, шуңа тиз ремонтлыйлар. Бик зур рәхмәт сестрларга, механикларга һәм хуҗасына бик зур рәхмәт әйтәбез килә. Шоферлар көнендә уларны котлыйсы килә, исән сау йөрсеннәр. Һәр вакытта да безгә булышып торсыннар, безгә якты йөз белән карап торсыннар хуҗалар. Шуңа әйтәсем килә. И шоферларны бәйрәменә котлыйсым килә, шоферлар бәйрәменә. Үзем монда 10 ел дәверендә хезмәт кыям. Һәр вакытта Аллага шөкер машиналар алмашынып тора, яңа машиналарда авариясыз йөреп торабыз. Бу оешмада яшьләр дә эшкә өйрәнеп беренче хезмәт чыныгу ала. Без килгәндә дә Соба аграр көллияте студентлары Адель Гарапшин һәм Азат Зарипов ремонт эшләрендә катнашалар иде. Иң беренче инде юлга чыкканда машиналарның төзеклеге булуы шарт. Шуның өчен машиналарны даими карап торабыз. Менә бүгенге көндә күрсәгез, ступица подшипник сүтеп ятайыклар, менә бер ступица подшипник белән бер көн маташырга кирәк. Каткан иткән, шуңа күрә бөтен нәрсәне карамасаң машина йөрмәй. Менә коллектив җегетләр монда, Аллага шөкер, менә Закижан Минимович ел шәкертләре ел дәверендә биреп тора. Алар безгә бик күп булыша дигәндә инде. Барлык шоферларны бәйрәм белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек телим, исән сау йөрсеннәр. Шоферлар иртәдән кичкә кадәр юлда. Юллар сезгә бары тик шатлык, сөенечләр генә китерсен. Барча шоферларны, үзебезнең эштәге эшчеләрне, хезмәткәрләрне һәм руль артында йөргән барлык хатын-кызларны, ир-атларны профессионал шоферлар бәйрәме белән котлап китәсем килә. Аларга исәнлек, саулык, юлда хавыз-хәтерләрсез йөреп, исәнлек, юллар барлык шатлык кына китерсен. Барасы җирләренә барып җитеп, кайтасы җирләренә кайтып җитә күрсеннәр, көткән кешеләрен сөендереп торсыннар, юлда исән сау имин йөрсеннәр. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Узган атнада Соба бассейнында йөзү буенча ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында ачык чемпионат булып узды. Бу ярышта иң-иңнәр дип кемнәр ачыкланды? Сорауга җавапны алдагы сюжетта белербез. Соба бассейнына районыбызның иң оста көчле йөзүчеләре җыелган. Ярыш вакытында гына түгел, алар бирегә һәр вакыт килеп, йөзү күнекмәләрен камилләштереп, сәламәтлекләрен ныгытып яши. Һәрберсе үз яшь категориясында узышты. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, Соба спорт мәктәбе бассейн җитәкчесе Рифат Хисамов спортчыларны сәламләп аларга җиңүләр теләде. Нәтиҗәләргә килгәндә 30 яшькә кадәрге хатын-кызлар арасында беренче урынны Илүзә Султанова яулады. 30 яшькә кадәрге ир-атлар арасында беренче урынны Рамил Шакиров алды. Альбина Шамсидинова 40 яшькә кадәрге хатын-кызлар арасында җиңүче. Бу яшь категориясендәге ир-егетләр арасында Шамил Сабиров җиңде. 50 яшькә кадәрге хатын-кызлар арасында беренче урында Альбина Сиражетдинова, ирләр арасында Рөстәм Хусаинов. 60 яшькә кадәрге хатын-кызлар арасында Рауя Фасхетдинова, ир-атлар арасында Азат Султанов беренче килде. 60 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар ир-атлар арасында Тәскирә Ханнанова, Фәннур Башаров призлы беренче урында. 4кә 50 метр эстафетасында беренче урында җыелма команда, 2дә башкарма комитет, 2, 3тә башкарма комитет 1 командасы. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар мактау грамоталары, медальләр һәм акчалата призлар белән бүләкләнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы ахырына якынашты. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең тапшыруыбызны сез YouTube каналыннан да карый аласыз. Сылтаманы экраннардан күрергә мөмкин.